Шымта үстінде зур команда эшләгән һәм улар арасында бүгенге кисәнең махсус кунагы мультиинструменталист Зайнетдин да бар. Хәзер инде кушымта менән тулырак танышыр өчен хүздә табышы танылган музыкантка бирәбез. Музыкантлар көчле итеп алкышлаганда ярата. Зайнетдин сәхнәлә. Салам Найлай. Хәйрлеки Захир, хәлдәр нисек? Хаумагыз хәйрлекис. Салам телевизор караусылар. Менә Захир әйткәндәй, Захирда без мультиинструменталист буларак, биюсе буларак, кумылтысы буларак, шулай ук шоумен, таударга үрмәләүсе буларак та эш куар, буда эшләй, башкорт теленнән диктант яздыра, кәләш эзләй, бөтәһе Захирның иңенә төшә, шулай бит. Һәм шулай хин үзеңдең менә ошо башкорт телен үстерү, популярлаштыру буенча үз өлешеңне индергәнең, шунда ризалаштыңмы, нимә өчен һин тап менә шу проектта? Сынапта теге Сакаргас мен инде ода уйламай, миңа гүлән шылтыраттылар, шулай шундай кошымта эшләйбез, шуңа күрә һинең ярдәмең кирәк. Мен нимә эшләйм? Әйтә килә һөйләшеп алайык. Мен үземнең тавышым белән хүзләр яздырдым. Теге навигаторда күк, әгәр дә хүзләргә бассагыз, минем тавышым белән һезгә хүзләрне тәрҗемә итәсәкмен башкорт телендә. Шулай дип алкышлап, хүз Зайнетдинга рәхим ит, Захир. Тагын бер хаумагыз хәйрлекис. Мен бүген Башворд дип аталган мобиль кушымта турында һөйләп китәм. Бұл инде бик кызыклы мобиль кушымта. Хәзер башкорт телен һәр өйрәнергә теләгән кеше һәрбер урында ултырала, бер 10 минут вакытын бүлеп, көненә башкорт телен өйрәнә ала. Буның өчен ни бары Башворд дигән кушымтаны телефоныгызга куяһыгыз да, һәм инде башкорт телен кайда булһагыз да өйрәнә башлайыгыз. Һәм кушымта 117 дәрестән, 39 бүлектән һәм дә 1000 хүздән тора. Шул 1000 хүзде мин инде көне буена яздырырга туры килде. Шулай итеп был укырга ла була, анда мин дә хүзләремне дә укыйм һәм көндәлек тормышка бәйле тест сораулары телде өйрәнүне ябай һәм эффектив итә. Тест системаһы белем кимәлендәге җитешлекләрне күрһәтә һәм уларны бетерүгә булышлык итә. Кушымтаны һез инде Play Marketта һәм инде App Store'да үзегезгә куеп аласыз һәм инде кушымтаны кулланаһыз. Кушымтаның истәлеген башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды белгесе Газизова Фәнзилә Фәнил кызы эшләне. Кайда? Әле алкышлайык әле. Ул монда сыгыш яһагайны. Кушымтан техник ягын Юрий Тарбеев эшләне. Юрий. Аплодисмент. Һәм бүгенге көндә кушымтаның 5 бүлеген асырга була һәм инде тест сорауларын үтәргә була. Мөмкин булһа мин сезгә күрсәтеп китернем. Экранга карайбыз һәм мин сезгә ошо Башворд асабыз, монда инде начать обучение һәм иң беренче бүлеккә инәбез. Һәм монда шундый хоралар язылган. Мальчик, аста кыз, малай, атай, әсәй. Әгәр дә һез нинди хүзгә басасагыз, онда инде ул хүзне минең тавышым белән әйтәсәк, малай, кыз, атай, әсәй. Мәсәлән, малай хүзен һайлайбыз да, ошай дип куябыз һәм тикшерәбез. Ответ правильный. Ошолай итеп, һез тесттар үтә барасагыз һәм үткән һайын һәрбер тест авырайганнан-авырая һәм инде катмарлырак була башлай. Шундайрак мобиль кушымта. Бұл мобиль кушымта бәлки башкорт телен яхшы белгәннәр өчен бәлки кирәкмәс тә дип әйтүчеләр булырдыр. Әмма мультиинструменталистның тавышын ишетерсең генә әле. Менә бу кушымтаны үзегезгә алып куярга була. Зур рәхмәт, Захир. Рәхмәт. Үземә кызык булып китте бу. Әлбәттә. Көтәбез. Рита Ришат Хадамытбаевадан һорау, рәхим итегез. Захир бик матур нигә кушылган һәм моны йырсылар, иҗат кешеләр үзләренең телмәренә бик игътибар итмәйләр интервью биргән вакытта, шулай бит? Музыкаль хәттән. Менә һин ошо кушымтаны эшләгәс, үзеңнең телде белү кимәлең үстеме, ул һиңа ярдәм иттеме үзеңә мотлак? Сынапта кайбер хүзләрне мин кулланмай торгайным. Башкорт телен һәйбәт белһәм дә, бәлки теге башкорт телендә диалект сүзләр дә күп бит инде. Төрле якта төрлесе һөйләшәләр. Мин барыр мәсетләр районында үземсә һөйләшкәмдер инде. Кайбер хүзләрне аңламаенча икенчерәк итеп өйрәнергә туры килде һәм ошо 1000 хүз һәм һөйләмнәрне тултырганда мин үзем өстендә зур тәҗрибә алдым. Афарин, сираттагы һораулар бармы? Рәхим итегез. Захирга һораулар бирүсләр бар. Мультиинструменталист көн һайын мындай мөмкинлеккә биреп тормай. Рәхмәт. Айдагыз. Мен ошолай һорау бар. Мәсәлән, яшәйти бер Илдус. Илдус. Ул
Мен ярым гына һүз белә ошо. Ул һин нисек уйлайһың, ул башкортча һөйләшә аламы? Был менән генә запасы менән. Был кушымтаны рәхмәт һорау өчен. Был кушымтаны эшләгәндә, бында шундый һүзләр, көндәлек кәрәк булган һүзләр без эшләнек. Бында инде теге ул тикем русча әйткәндә заумный һүзләр юк. Бында безне үзебезгә аралашыр өчен, һөйләшер өчен һүзләр бында язылган. Ашарга бир, камасалама, кит менән дигән күбрәк һүзләрне белһәң, минең карамакка һөйләшергә була һәр кем менән дә. Сираттагы һораудар Заһир Зәйнетдинга кемдән булыр? Рәхим итегез. Заһир планшетты тот әле. Мин хәзер инде телевизорга расларга күрһәт. Тот. Монда әле безгә бына һорау эшләр икән карагайны. Башворд кушымтаһында икенче һүз нисегрәк тәрҗемә ителә дип, һәм дөрес җавап монда гаилә, башка кием, ашамлык нәмәләр күп килде. Менә кыз дигән вариант. Һәм менә ошо катын-кыз безнең 723 менән тамамлана телефон андары. Без һездә ихлас күңелдән котлайбыз. ДНС компанияһеннән махсус бүләк сертификат һездеке. Афарин. Һәм Заһирга сираттагы һорау. Заһир, бына һиңә ошондай һорау. Бында һүзләр генә тәрҗемә ителәме, әллә һөйләмдәр дә төзү буламы? Һүзләр генә. Аңлашылды. Юк, һүзләр генә түгел, бында һөйләмдәр дә була. Әгәр дә, мәсәлән, мин ятһам, Заһир атлы егет булам, әллә ырыуынан мин тиһәм, ул йырлап әйтәсәкме һинең тавышыңмы, әллә ябай гына буласакмы, һөйләйме? Юк, был теге навигаторда ябай гына әйтеп әйтәсәкмен. Ярар, концертка барбыз. Концертта килгәндә онда йырлармын. Үзегез беләгез, навигаторда тавыш ни тиклем ягымлырак, шул тиклем йөрүле күңеллерәк. Әгәр дә Заһирга гәлә бал-бал дип һөйләгән булса, анда теге йөрүле уңайһызрак булыр иде. Сираттагы һораудар бармы? Әгәр дә һораудар юк икән, зур итеп рәхмәт, алкышлайбыз Заһир Зәйнетдинга.